Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü töbeklerde yaşayan halkımız tırmışındağı vakıgalar hem yangalıklar bilen tanıştırığımızın devam etimiz. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Saxa-Yakutiyada Tataristan delegatsiyası iş seferi bilen buldu. Qozan skverinin Yakutsk şehri halkının hem kelgen qonaqlarının en yaratkan orunlarından birisi bulacağını aşınabız. Tataristan Fenler Akademiyasında Tatar Gilimi Yaşlar Fenni Mektebi uzdu. Tatarlar tanığı için men sizge выставка әзірледім. Хамында енді бір кіші сөйлеуші керек түгел, çünkü dokument var, өзлері өзі білен раслап бара бар. Магнитогорскіда узған Мәуліт айы шаралары өз мақсатына ерішті ме? Это наша любовь, это наша благодарность, наши просьбы ко Всевышнему, чтобы он благословил нашего пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалам. Удмуртия мәчетләрендә туган телне дә өйрәнәләр. İki Türk'ün bilen yürüyorlar. İrte başta zorlar kileler, sonundan kişkineler, bağlar kileler dersten sonra şimdikin. Ben Tatar tilin öğrenlik etilevşiler bulganğa bir şart. Tataristan Respublikası Premier-Ministr Orunbasarı Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Milli Şura Reisi Vasil Şeyhraziyev iş seferi bilen Saxa-Yakutiyada buldu. Anda halkımızın kahramanı Musa Jalil'ge büst açıldı. Şulayık 21. Federal Saban Tüyüzaşak jirlikini qaradılar. Saxa-Yakutiyadağı milletuşi milletteşleri bizden bulgan çıraşularda vakıga orunlarında bizden çıru türkümü de işledi. Sözle Seyne Sadriddinova'a. Biz Qobat Saxa-Yakutiya Respublikasının baş qalası Yakutskida. Bu respublikada bizning 8 mingdan ortiq millatdoshimiz ömür etdi. Onlarning o'z uyushmalari var, turli motor shoralar uzdiralar. Biz yangagina chiqishdan kelib tushdik. Moskva vaqti bilan bunda 6 soat ayirma, 14 gradus salqin. Endi qish o'z kuchini ko'chgan. Shunga da qaramasdan endi yangi kun boshlana ham ul bek ko'rkam voqealari bilan esda qolashaq. Есігізге чырабыз хөрмәтле тамашачыларыбыз. Узган ел июнь айында Якутияда Татарстан көннәре узды. Шул вакытта Qozan скверына таш салу тантанасы оештырылган иде. Анда Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов, Татарстан премьер-министр урынбасары, Бөтен дөнья Татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шейхразиев һәм Saxa-Якутия Республикасы җитәкчелеге катнашты. Монда озакламый Qozan скверы булачак. Телевидение ул мөгҗиза, әлегенә җәйде, менә кыш. Без Qobat, кояшлы Saxa-Якутия Республикасы, аның баш каласы Якутскта. Һәм бүген Якутскида зур бәйрәм. Беләсезме, менә нәкъ шушы матур кояшлы көндә Qozan скверында герой шагыйрыбыз Муса Җәлилгә бюст ачылачак. Буквально 10 минуттан ачыла. Монда күп кеше килер. Матур ясадык. Так что озеленять коябыз инде весной. Ну, бик матур урын булды инде. Була кая килерге, шешек коярга, сөйлешергә и стихи почитать инде шулай бит. Мой дәфтәр неләрен бөтенесен укыйлар, беләләр, китаплар китерделәр монда, укыйлар, әгәрдәп яшьләр белән бик күп. Шла война, и убила нежданно джигитов пламя его наворот. Бүген бик бездә бик зур байрам. Бездә без ачабыз Казанский сквер Якутиядан. И сегодня у нас официальное открытие этого мероприятия, за что огромное спасибо руководству Республики Татарстан, руководству Республики Saxa-Якутия, мэрии города Якутска, которые поддержали наше предложение. Конечно, это историческое событие, потому что Якутия и Татарстан связывают многовековые узы дружбы и братства. В 2021 году подписано соглашение о сотрудничестве между нашими республиками, которое сейчас реализуется. И в рамках этой реализации соглашения мы также запланировали проведение большого количества культурных мероприятий. В том числе сегодня будем также разговаривать о проведении федерального сабантуя в Республике Saxa-Якутия в 2025 году. Saxa-Якутия Республикасының Якутский шәһәрендә Qozan скверын һәм халкыбызның патриот шагыйре Муса Җәлилгә һәйкәл ачу тантанасын җирле халыкның йоласын кулланып, Муса Җәлилнең шигырьләрен төрле телләрдә, шул ук вакытта якут телендә укып ачып җибәрделәр. Муса Җәлил турында иң яхшы истәлек
аның шигырьләре. Мен bir шигырь азак кына укым. Җырларым сез шитеп йөрәгемдә ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә кич һәм ялкын, шул кадерле җирдә хакыгыз. Сездә минем бөтен тойгыларым, сездә минем керсез яшьләрем. Siz үлсәгез, мин дә онтылырмын. Яшасагыз, мин дә яшармын. Муса Джалим — это человек героической судьбы. Он всю жизнь шел к людям. Это был великий оптимист судьбы. И этим оптимизмом он заряжает всех, кто знаком с его стихами. Hayırlı gün, hürmetli tuğanlarımız, muhterem Александр Николайұлы, muhterem Сергей Васильевұлы, yakınlarımız, туғандарымыз. Какое счастье жить в великой стране Россия. Сохранять историю, приумножать, созидать и делать завтрашнюю жизнь для всех народов России комфортной. Сегодня вот мы стоим и открываем прекрасный сквер и памятник. Это дружба, это уважение, это созидание. До новых встреч. Шуңа күрә эшләребез мөбарәк, ниятләребез һәр вакытта да акыллы һәм тәвфыйклы булсын. Барыбызга да исәнлек, саулык. Бәйрәм чарасына килгән барлык дусларыбызга һәм милләттәшләребезгә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Казан скверының, Якутск шәһәре халкының һәм килгән кунакларның иң яраткан урыннарыннан берсе булачагына ышанабыз. Biz zor tarixiy voqea shohidlari bo'ldik. Saxiy Yakutiya Respublikasining bosh qalasi Yakutskida bizning giroy shoirimiz Musa Jalilga byust ochildi. Bunda hozir Qozon skveri bor. Ham bu o'rin naq bizning millatdoshlarimizning yaratgan yerine o'rlashak. Leksana Sidrikzinova, Vladimir Guryanov, Tatarlar Yakutsk shahari, Saxiy Yakutiya Respublikasi. Татарстан Республикасының Фәннәр Академиясында Татар гыйлеме халыкара яшьләр фәнни мәктәбе узды. 3 көн дәвам иткән чара кысаларында татар халкы дастаны һәм Нәкый Сәмбәт дигән күргәзмә дә тәкъдим ителде. Бирдә җәмәгатьчелек хозурына уникаль документлар да чыгарылган иде. Тулырак Эльвира Хөснетдинова сюжетында. Бу күргәзмәнең максаты бөтен дөньяга күрсәтергә татар дөньясы нинди өлеш керткән эпос сөйләнергә. Күргәзмәдә Нәкый Сәмбәтнең текстология хезмәтенә керткән өлеше ачык күренә. Ул Ризаэддин Фәхреддин, Шиһабеддин Мәрҗани кебек үк олпат галим, аны дөнья таный. Нәкый Сәмбәт Идегәй дастанын үз вакытында 28 чыганак кулланып, шигъри вариантка китерә. Тик моны аңа күп испатларга туры килә. Дастанны бастырган вакытларда Нәкый Сәмбәтнең исеме еш юкка чыга. Бу уңайдан авторлык хукукын даулап, суд юлларында таптарга туры килә аңа. Беренче тапкыр Исәмбәтнең автор хукукларын бозалар. Инде менә бу академия нәшриятында Исәмбәт исемен күрсәтмиләр, чөнки Исәмбәт под следствием җидегән эше буенча. Һәм шулай итеп бу текст басылмыйча кала. Сезнең алдыгызда мин күрсәттем Әхмәт Фәйсинең хатлары, алар күрсәтәләр Исәмбәтнең текстология хезмәтен, 30 елда ясалган хезмәтен, аның фәнни мәкаләсен, аның комментарийларына зур бәя биргәннәр профессор Гордилевский белән Соколов. Миләүшә Хәбетдинова бу теманы җентекләп өйрәнгән. Галим үзе дөньядан киткәннән соң да аның исемен пычратырга теләүчеләр күп булды. Күргәзмәдә документлар барысын да ачык сөйләп бирә. Шулай ук QR-код аша кереп, фәнни мәкаләләрне дә укырга мөмкин. Әлеге күргәзмә Казанда Тинчурин театрында да куелган иде, Мәскәүдә дә тәкъдим ителде. Ул быел Бөтендөнья татар конгрессы игълан иткән Дастаннар елына да багышланган. Безнең дастаннарда чын милли аң сакланган.
Аңар беркемдә йогынты ясый алмый, чөнки ул халык тарафыннан иҗат ителгән әсәрләр. Анда татарның урта гасыр чорларыннан башлап бөтен тарихы салынган. Менә бу бүген бара торган чара шулай ук әһәмиятле, чөнки яшьләр җыелган монда. Яшьләргә аңлатырга кирәк безнең дастаннарның нәрсә икәнлеген. Уникаль документлардан тыш күргәзмәдә Идегәй дастанына ясалган рәсемнәр дә тәкъдим ителгән иде. Танылган рәссам Байназар Әлмәновның 1941-42 елларда дастанга ясаган иллюстрацияләре зур урын алып тора. Рәссам нәкъи сәнбәт белән аралашкан булырга тиеш, теманы тирәнтен белүе ярылып ята. Ул аны автор буларак үзенчәлекле ясаган. Һәм ул шул чорны бик төгәл ачып биргән дип уйлыйм. Ул Алтын Урда чорының динамикасын, аның катлаулы икәнен дә күрсәтә алган, экспрессиясын да күрсәтә алган, үзенең график ишаралары белән. Монда төсләр юк. Шушы аклы каралы картиналарда без бөтен барлыгын күрәбез. Алтын Урда чорының менә Идегәй дастаны аша без шушы чорны күз алдырга безгә мөмкинлек бирә. Күргәзмәдә Байназар Әлмәнов исемендәге сәнгать мәктәбендә укучы балаларның иҗаты да тәкъдим ителгән. Татар әкиятләренә, дастаннарга багышланган зур булмаган экспозициядә Таһир Зөһрә, Ләйлә Мәҗнүн, Җик Мәргән сюжетларын күрергә мөмкин. Монда тарихны да белү кирәк. Балаларга интерьерны да белергә кирәк. Безнең мөхитнең, татар дөньясының, һәм төрки дөньяның әле киңрәк алырга да кирәк. Костюмнарны да белү, һәм инде тарихи чыганакларны өйрәнү кирәк. Шуңа күрә дә мәктәп, безнең Әлмәнов исемендәге мәктәп бик зур эш башкара дип әйтер идем мин. Быел Марат Әхмәтов җитәкчелегендәге тел комиссиясе ярдәме белән нәкъи сәнбәтнең 40 ел басылып чыкмаган балалар фольклоры китабы дөнья күрде. Ул мәктәпләргә, балалар бакчаларына таратылачак. Әлеге китап артында фаҗигале тарих бар. Нәкъи сәнбәт 41 елда балалар фольклорын җыеп, декадага китап әзерли. Һәм ул басылып чыга. Әмма ләкин обкомнан Исәнбәткә шалтыраталар. Ничек инде син монда балалар фольклорын җыеп, монда китап чыгарып яталар, ул суеверияларны җыеп, балаларның аңын томавый дип, ул китапны яндырга дип кушалар. Китап нәшриятендә җитәкче булып Тинчурин эшли. Карим Тинчурин белән бутамагыз. Төнне Тинчурин яшерә Исәнбәтнең китапларын, Исәнбәтнең китапларын менә балалар фольклоры булган урынга Ленин томнарын төяп куя. Иртә белән комиссия төшә, 3 кешедән тикшергә, кая нәрсә эшләткәннәр бу враждебный элементның китаплары белән. Һәм Тинчурин әйтә, ник яндырдым, кичә куштыгыз, мин аны яндырдым. Исәнбәт югалмыйча бу китапны җибәрә экспертизаны Мәскәүгә. Һәм 3 айдан положительный экспертиза килә, таратырга дип. Менә монда инде обкомның бите пешә. Каян хәзер акча алырга, яңадан бастырып чыгара. Һәм Тинчурин үзенең батырлыгы аркасында балалар фольклорын саклап кала. Бу бер кешенең ситуацияны үзгәртә алуына мисал. Һәр татар милли хәзинәләребезне саклауда үз өлешен кертсә, халкыбызның мәдәни, тарихи байлыгы югалмаячак. Илгир Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Чыгарылышыбызның икенче өлешендә. Магнитогорскида узган Мәүлид ае чаралары үз максатына ирештеме? Это наша любовь, это наша благодарность, наша просьба ко Всевышнему, чтобы он благословил нашего пророка Мухаммада алейхиссалату вассалам. Удмуртия мәчетләрендә туган телне дә өйрәнәләр. Ике төркем белән йөриләр. Иртә башта зурлар киләләр, соңыннан кичкенәләр, балалар киләләр. Дәрестән соң да шимбә көнне. Мин татар телен өйрәнергә теләүчеләр булганга бик шат. Мәүлид ае тамамланса да Мөхәммәд пәйгамбәребезнең туган көнен вакыт кысаларына кертмибез диләр Магнитогорский мөселманнары. Металлурглар шәһәрендә безнең ватандашлар быел аны 16нчы тапкыр билгеләп үттеләр. Чарада зал тулы тамашачылар пәйгамбәребезнең тормышы һәм гамәлләре турында белделәр. Дин әһелләре сәхнәдән вагазлар укыды, хәдисләр сөйләде. Пәйгамбәрнең туган көненә багышланган чара үз максатына ирештеме? Бу хакта безнең хәбәрчебез тамашачылар белән аралашканда белде. Шел 571 год. Апрель месяц. Начался первый день недели. Этот день был особенный. В нем было много радости и веселья. Необыкновенное сияние разлилось по небу. Неужели должен родиться долгожданный пророк? Чара Мөхәммәд пәйгамбәрнең тууы турында фильм күрсәтүдән башланды.
Ислам диненә нигез салучының туган көне быел 26 сентябрьдән 27-сенә каршы төнгә туры килде. Әмма мөселманнар бу изге датаны ай дәвамында зурлап билгели. Шулай ук Магнитогорсктагы ватандашларыбыз да. 2006 елдан башлап ел сайын Мавлид айында без Мавлид бәйрәме үткәрәбез. Мәчеттә дә үткәрдек. Хәзер инде зур сәхнәгә чыктык. Чөнки безнең мәчеттә халык тулы иде, без сыймыйдык. Ләкин безнең инде теләүчеләр инде бик күп иде кешеләр. Шуның өчен без менә монда сарайга күчәргә булдык. Гәрәпчәдән Мөхәммәд пәйгамбәрнең туын аңлаткан Мәүлид сүзе ул көнне Аллаһ, аның Рәсүленең исеме белән бергә еш яңгырады. Сәхнәдән дин әһелләре пәйгамбәрнең тормышы һәм эшләре турында вәгазьләр һәм хәдисләр сөйләделәр. Өлкәннәр кебек үк яшьләр дә Мәүлидкә махсус өйрәнгән мөнәҗәтләрне һәм бәйетләрне башкардылар. Минем әти, ул инде хәзер мәрхүм, соңгы елларында ул дингә бирелеп, мәчеткә йөреп, шулай укый башлаган. Шуңа күрә дин миңа бик якын. Диннән шундый ничектер тынычлык, ниндидер шундый яхшы әйбәт уйлар гел башта. Исламда изге курбан һәм ураза гаетләреннән соң Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көне әһәмиятлелеге буенча 3нче дата. Һәр ел мөселманнар Мәүлидне дулкынланып көтәләр һәм бер ай дәвамында билгелиләр. Даже если месяц Мавлид айы закончился, в честь любви, уважения, благодарности к нашему пророку, мы этот праздник проводим. И пусть он называется Мавлид Байрам, но в любом случае это наша любовь, это наша благодарность, наши просьбы ко Всевышнему, чтобы он благословил нашего пророка Мухаммада алейхиссалату вассалям. Халыклар дуслыгы йортының иҗади коллективларын җәлеп итеп оештырылган чарада 70ләп кеше катнашты. Зал тулы тамашачыларга гыйбрәтле театр куелышлары да тәкъдим ителде. Кыскасы, чара программасы бай иде. Что ты такое говоришь? Где у тебя доказательства, что ты видел пророка во сне? Пророк сказал, что каждый вечер перед сном ты читаешь 1000 раз салават. Очень было для меня познавательно, я даже в некоторых местах чуть не плакала. Я первый раз, конечно, но теперь буду впредь ходить, почитать. Понравилось все, но больше всего про пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. Больше всего меня растрогало то, что вот когда рассказывали то, что он когда первого сына потерял, потом к нему пришел ангел, и ему ангел говорит: выбирай, либо твоя община, либо твой сын. И пророк Мухаммад сказал то, что пусть у меня будет 1000 сынов, но я выберу свою общину. Очень полезное для молодежи мероприятие. Чараның максатларының берсе Мөхәммәд пәйгамбәрне данлау, икенчесе халыкны дингә җәлеп итү. Куелган максат ирешелгәнме? Моны тамашачыларның күзләре әйтеп тора. Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Смоленцев, Татарлар, Магнитогорск. Исламда гыйлем истәү зур урын алып тора, һәм хәзер дини белем өчен мөмкинлекләр, шартлар бар. Мәчетләр каршында мәдрәсәләр эшли, югары уку йортлары да бар. Удмуртия мәчетләрендә ислам нигезләре сабаклары көздән башлана. Белем дәрәҗәләренә карап, төркемнәр берничә. Дин гыйлеме генә түгел, теләгән кеше туган телендә өйрәнә ала. Урындагы үз хәбәрчеләребез дәвам итәр. Җәмигъ мәчетенең иң иркен залы балаларга. Якшәмбедә ислам дине нигезләре дәресләренә җыелалар. Әби бабалары, әти-әниләре белән киләләр. Дини белемне шулай гаилә белән истәүчеләр бар. Күз башлыйлар, кышын белемнәрен Коръән укучылар бәйгесендә сыныйлар. Малайларга, кызларга дин сабагын тырышып өйрәнүдә ул үзе бер этәргеч. Балаларны яшь мөгаллимнәр укыта, аларга үзара уртак тел табуда җиңелрәк. Удмуртия мәчетләрендә дини белем күптән җайга салынган. Мөгаллимнәргә кытлык юк, төркемнәр күп җыела. Шөкер, урын җитәрлек.
Укулар сентябрь уртасында башланды. Беренче көн безнең өчен бәйрәм булды диләр бу ханымнар. Бер-берсен сагынганнар. Татарлар гына түгел, ислам динен сайлаган, мөселманга кияүгә чыккан рус, удмурт хатын-кызлары йөри. Әлифтән башлап укырга, язарга өйрәнәләр, намазга басалар, Коръәнгә күчәләр. Йөрисем килгән күптән инде. Пенсияга чыккач, йөри башладым инде. Беренче курста укый башладык без былтыр. Хәрефләр өйрәндек. Өйрәнәсе килә инде. Шунсыз шатлы шул преподавателебез үзе безнең. Ул безнең теге букваларны выговаривать иттерә, звукларны менә дөрес әйттерә. Минем укучылар миннән олырак булса да, мине хөрмәт итәләр. Миннән алган белемләрне шуңа да бик сөенечле, шуңа да күңелдә бик җылы, и шуңа да монда тагын киләсем килә укытырга кешеләрне. Ләйсән Газизова үзе дә укучылары кебек ислам нигезләрен Җәмигъ мәчетендә өйрәнә башлап, мөгаллимлеккә кадәр күтәрелгән. Укучылар өчен Удмуртия мөфтияте 3 елга хисапланган программа төзегән. Аны тәмамлаучылар Мөхәммәдия кебек мәдрәсәләргә уңышлы имтихан тота. Димәк, белем сыйфаты югары. Шартлар да тудырылган. Ижау мәчетләре заманча, иркен, гыйбадәт залларыннан тыш уку бүлмәләре бар. Иртәдән бер юлы дистәгә якын төркем җыела. Һәр кайсының билгеләнгән үз урыны. Җәмигъ мәчетеннән тыш башкалада тагын 2 мәчеттә һәр якшәмбе шулай ук укулар бара. Осман Хисамеддинов Үзәк мәчеттә 5 ел белем бирә. Төркемендә 8-9 яшьлек малайлардан алып, лаеклы ялдагы бабайларга кадәр. Өстәлле бүлмәләрне хатын-кызларга биреп, үзләре идәндә шөгыльләнүне сайлаганнар. Әйе, мәчеттә шушы залда безнең намазларыбыз да, намазларны да укыйбыз инде. Шуңар күрә аерым өстәлләр, урындыклар, скамейкалар дәрескә кертмибез. Шушы залда бергә утырышып, кемнәргә уңай изәндә утырырга утыралар, кемнәргә авыр олы яшьтәге кешеләребез табуретка урындыкларда утыралар, шулай итеп укыйбыз инде. Коръән Кәрим китабын укыйбыз беренче дәрес, аннан соң тәһарәт намазларны өйрәнәбез, ничек укысы тәртипләрен. 3нче дәрестә инде гарәп телендә шушы гарәп теле хәрефләре. Үзәк мәчеттә татар теле дәресләре дә бар. Аңа йөрүчеләр күп түгел, әмма мөмкинлек булырга тиеш диләр Удмуртия мөфтиятендә. Мәчетләр туган тел сагында тора, вәгазьләр татарчада укыла һәм менә шулай өйрәнү дә шартлар бирә. Эльвира Зияддинова узган ел йөри башлап, быел дәвам итә. Я давно хотела разговаривать на татарском, но у меня сложно было как-то, не получалось, да и сейчас не получается, но цель, да, есть, иду к ней. Дәреслекләр белән милли мәдәни автономия татар иҗтимагый үзәге тәэмин итә. Укытучыларны эзлисе юк, эшләргә теләге булганнар үзләре тартыла. Мин балалар бакчасында эшләгән чакта татар теле дәресләре үткәрдем. Хәзер инде лаеклы ялга чыккач, тагын шул эшне дәвам итәргә туры килде. Үзәк мәчеттә өлкәннәргә дә, балаларга да татар теле дәресләре үткәрәм. 2 төркем белән йөриләр. Иртә башта зурлар киләләр, соңыннан кичкенәләр, балалар киләләр дәрестән соң да шимбә көнне. Үз телең, үз динең кадерле диләр өлкәннәр. Үсә-үсә балалар да шулай икәнлегенә төшенерләр. Хәер, хәзер үк теләк омтылышлары бар. Якшәмбе сабакларына йөрүләре үзе шуңа дәлил. Ижаудан Нәзир Ныңманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Бүгенгә менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Татарлар тапшыру һәр вакыт сәяхәттә әле күп ачылмаган төбәкләр һәм шәхесләр бар. Бер-беребез белән аралашып яшик. Сау булыгыз.